Сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Нурсултан шәһәре татарлары узган елгы эшчәнлеккә йомгак ясады. 94 елда башлаган эшем хәзер үзгәрде, карашлары да, үзгәрде юнәлешләр. Башкортстанның Шаран районында татар мәдәнияте айлыгы узды. Төрле бәйрәмнәр үткәрәбез, катнашабыз. Иң мөһиме теләк, ә ул бар, Аллага шөкер. Кемерово татарларында кунакта. Мен бабай айта торган без тегене Пензенский губерниядан килгән кешеләр дип. 3 Георгиевских ордена имел при царское время. Ул шундый тегене. Ядрёный кеше булган бабай. Удмуртиядә татар кызы 2022 конкурсының сайлап алу туры узды. Без кызларның иң беренче чиратта татар телендә иркен аралашуына, татар мәдәнияте, тарихы буенча белемнәрен тикшерәбез, карыйбыз. Яңа гасыр каналы яңа ел киченә әзерләнә. Телевидениедә иң күңелле мизгелләрнең берсе яңа ел концертын төшерү бара. Күреп торасыз, монда студия кайный. Нурсултан шәһәре татарлары узган елгы эшчәнлеккә йомгак ясау һәм киләчәккә планнар билгеләү өчен җыелды. Башкаланың 27 еллык тарихы булган Таң татар башкорт үзәгенең чыннан да кылган күркәм гамәлләре байтак. 200дән артык чарада катнашу, балаларны һәм яшьләрне иҗади үсешчәнлекне үстерүгә һәм туган телне саклауга актив җәлеп итү. Бу һәм башка яңалыклар турында тулырак Әдилә Төхбәтова видеоязмасында. Казакстан башкаласы Нурсултан шәһәрендә 1 миллион 100 меңгә якын кеше яши. Шуларның 11 мең татарлар. Аларның иң актив өлеше 1994 елда Таң татар башкорт мәдәни үзәген оештыра. Бүген дә алар үзеп баручы елга йомгак ясау өчен бергә җыелышты. Очрашу барышында берләшмәнең һәр секторы үз эшчәнлеге турында сөйләде. Татаро-башкирский культурный центр ТАН – это один из передовых этнокультурных объединений в составе Столичной ассамблеи народа Казахстана. Здесь, пожалуй, нет ни одного неактивного члена. Каждый из них не просто принимает участие в жизни культурного центра, но стремится развивать его деятельность и дальше. Үзәкнең төп максаты этникара мөнәсәбәтләрен, буыннар бәйләнешен ныгыту, мәдәнияткә, туган телгә һәм гореф-гадәтләргә сак караш тәрбияләү. Биредә һәркем үз өчен күңеленә хуш килгән шөгыль таба ала. Үзәктә өлкәннәр һәм әниләр советы, Ак калфак хатын-кызлар клубы, Туган тел татар башкорт якшәмбе мәктәбе, Дуслык халык ансамбле, Ялкын һәм Дулкын яшьләр ансамбльләре, Йолдызлар балалар ансамбле бар. Дуслык халык ансамбле Гөлназира Садвакасова җитәкчелегендә иҗади мирасны тәкъдим итә. Халык ансамбле статусын 2019 елда алды. Коллектив шәһәр һәм республика конкурсларында күп кенә премиялар лауреаты. Үзәктә үсеп килүче буынны тәрбияләүгә зур игътибар бирелә. Балалар иҗади үзешчәнлеге дә актив үсә. Йолдызлар ансамблендә катнашучылар яшь булуына карамастан республика конкурсларында җиңүчеләр булып торалар. Тел, тарих һәм мәдәниятне саклау һәр халыкның төп максаты. Шуңа күрә үзәктә 24 ел дәвамында татар башкорт мәктәбе эшләп килә. Анда хәзер инде мәктәпнең беренче чыгарылыш укучыларының балалары укый. Шуларны карап, куанып утырам, бик шатланам. Мин башлаган эш 94 елда башлаган эшем хәзер үзгәрде. Үзгәрде карашлары да. Үзгәрде юнәлешләр. Менә шул инде бик куандыра. Очрашу кысаларында язучы Резидә Панченканы юбилей белән кутладылар. Ул үзенең туган якка багышланган яңа шигырьләр җыентыгы белән таныштырды. Балаларыма язам, әни-әтиләргә язам, дусларыма язам. Бу шигырьләр, мин шулай уйлыйм, Алладан килә миңа. Мин аларны ишетәм, аннар китапларын чыгарам. Очрашу нәтиҗәләре буенча яшьләрне җәлеп итү өчен күбрәк проектларны гамәлгә ашыру турында, халыкның фольклор традицияләрен саклау һәм үстерү өчен шартлар тудыру карар кабул ителде. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Нурсултан шәһәре, Казакстан.
Милләт-ара татулык. Башкортстанның Шаран районында татар мәдәнияте айлыгы узды. Әлеге төбәктә татарлардан тыш башкорт, рус, марый һәм чуаш халыклары яшәве мәгълүм. Күркәм традиция буенча ел дәвамында биредә гомер итүче милләт вәкилләренә багышлап айлыклар үтә. Татарларга чират октябрьдә килеп җиткән. Ай дәвамында авыл биләмәләрендә төрле милли проектлар һәм бәйгеләр оештырылган. Чара бәйрәм концерты белән тәмамланды. Дәртле Шаран татарларында кунакта хәбәрчебез Миләүшә Латыпова булып кайтты. Шаран районында милли мәдәниятне, телне, гореф-гадәтләрне, динне якын иткән күп санлы милләттәшләребез яши. Районнан чыккан билгеле шәхесләр дә күп. Алар рәтендә әлеге вакытта туган җирендә яшәүче билгеле җырчы Фәнвәли Әхмәтов, татар теле укытучыларын һәм белгечләрен әзерләүче мөгаллимә Лилия Сәгыйдуллина, популяр алып баручы Гүзәл Сәгыйтова. Ноябрь айында район башлыгы карары буенча Шаранда татар мәдәниятенә багышланган айлык узды. Аның кысаларында күп төрле чаралар үткән. Мәктәпләрдә татар халкының тарихына багышланган класс сәгатьләре, авыл биләмәләрендә уңган татар хатын-кызлары өчен кул эшләре һәм милли ризык пешерү буенча бәйгеләр оештырылган. Шушы яшемә чаклы тигән, шигәм, бәйләйм. Калфакларны инде телевизордан карап өйрәнеп, нишләп мин дә моны булдыра алмайммыни дип, шулай итеп эшләй башлаган эш ул. Без 6-7 хатын-кыз шул берләшеп, Умрзая ансамблендә бик матур итеп теләп татар җырларын башкарабыз. Үзебездә генә түгел, мәдәният йортында да үткән чараларда бик актив катнашабыз. Безнең клубта да менә татарлар күпләр кайнап торабыз, эшләп торабыз. Тоже безнең Акчишмә фольклор народный исем алдык, эшлибез. Татар мәдәнияте айлыгының йомгаклау гала концертында сәхнәгә районның күп санлы талант ияләре күтәрелде. Чарада иң актив татарларны бүләкләү концерт номерлары белән үрелеп барды. Шаранда күп инде татар халкы яши. Башка милләтләр белән дус яши, күпләр татарлар яши. Шуңа күрә бу инициативаны барыбыз да без моны хуплап кабул иттек. Әзрәк һәрбер милләт үзенә яңа рыш алды, яңа усуллар алды, яңа чаралар үткәрде. Районда өлкән буын якташларына терәк булып, ярдәм итәргә әзер торучы яшь милләттәшләребез дә бехисап. Безнең Шаран районында татар дөньясы гөрләп яна дип әйтә алам. Яшьләр дә артта калмыйлар. Төрле бәйрәмнәр үткәрәбез, катнашабыз. Иң мөһиме теләк, ә ул бар, Аллага шөкер. Концертта шулай ук кунаклар да катнашты. Татарстанның Ютазы районыннан килгән Сердәшләр фольклор ансамбле Төмән татарларының җырын башкарды. Татарлар минемчә бер вакытта да бер җирдә дә аерылып тормый, алар һәр вакыттагыча кунакчыл, ачык йөзле. Шуңа күрә инде без монда килдек. Кунакчыл булганга күрә матур итеп чакырдылар. Шуңа күрә бөтен тырышлыгыбыз белән матур иттереп чыгыш ясарга тырыштык. Оештыручылар сөйләүенчә, гомумән алганда Шаран районында татар халкына бәйле бәйрәмнәр ел дәвамында үткәрелә. Башкортстанның Шаран районыннан Миләүшә Латыпова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Удмуртиядә татар кызы 2022 конкурсының сайлап алу туры узды. Без кызларның иң беренче чиратта татар телендә иркен аралашуына, татар мәдәнияте, тарихы буенча белемнәрен тикшерәбез, карыйбыз. Яңа гасыр каналы яңа ел киченә әзерләнә. Телевидениедә иң күңелле мизгелләрнең берсе яңа ел концертын төшерү бара. Күреп торасыз, монда студия кайный.
Кемерово татарлары турында сөйләүбезне дәвам итәбез. Бүген без Юрга шәһәрендә яшәүче Сония Килмөхәммәтова да кунакта. Ул гомере буе табиб булып эшләгән. Татар телендә иркен аралаша, үзенең нәселен өйрәнә һәм безнең каналны яратып карый. Толырак киләсе репортажда. 57 ел врач булып эшләдем. Сония Килмөхәммәтова бер айдан 82 яшен тутырачак. Батыр йөрәкле, милли җанлы, зур сынаулар узган кеше. Ул Кышлау авылыннан татар мәктәбен тәмамлый. Безнең вакытта татар школасы иде. Татарча Томскидан, татарское педучилищедан преподавательләр килә, безне укыталар. Мин җидене бетергәч, как раз киләсе елга тегени преобразовательләр инде русчага күрсәттеләр, күчерделәр ул школны. Аннан соң миңа пришлось тегени на медсестру учиться. Медсестралга 2 ел медсестра белән булып укып чыкканнан соң 17 яшьтән киттем инде эшкә. Всё. Башта шәфкать туташына, аннан теш табибы белгечлегенә белем ала. Юрга шәһәрендә ул баш табиб булып эшли. Хәтта иң мәртәбәле кунакларны дәваларга да аңа җибәрә торган булганнар. Египеттан бер полковник, контракт заключать торган на поставку какого-то оборудования, видать, и тешләре аулап китә. Тешләре сызлап, аурап, флегмона развилась. Миңа звонит директор завода, шлай, менә нитәргә бик теге курка. Инде шул хәтни недоверие, шундай ни белән карый инде безгә. Там, не волнуйтесь, все будет окей будет, хорошо, бесполезно. Аннан соң күрәм, что там тегени бисмиллахи рахмани рахим, әгузу биллахи минә шайтани раҗим. Моның янына килдем дә миңа карый. Киттем теге дуга укып. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, амин. Минем белән бергә укый башлады бу. Бу растает там хулхуаллаһа, хада аллаһа самаде. Минем белән бергә укый бу дугаларны. Укыдан итте, сейчас вы доверяете мне? Конечно, шул хәтле мин аны, конечно, сама бу икенчекендә килгән миңа подароклар. Ана тегендә папирус. Сония ханымга яман шиш авыруы белән көрәшергә туры килә. Авыру 3нче дәрәҗәдә булуына карамастан, ул аны җиңеп чыга һәм 66 яшендә Юргада хосусый стоматология клиникасы ача. Сония ханымның ире вафат, улы һәм кызы бар. Улы да баш табиб булып эшли, ә кызы бүген клиника белән идарә итә. Тик улымны татар кызы белән кавыштырып булмады ди, дөрес, тырышып караган. Күпме тырыштым. Нитәргә? Була чакырган булып та специально хитрый итеп тә теге нәрсәгәдер помощька килгән имештер. Утыр, кызым, утыр. Тегени, Марат, нитәле? Пожалуйста, аны китереп бир әле. Утырып чәй эчеп ала да, ой, миңа вокзалга кирәк. Миңа тегеләргә кемне встречайттара кирәк. Кыз утырып кала, бушала китә. Бесполезное дело. Аннан соң тагын да берәү. Тегени, Гуля дигән бер кыз. Матур, әйбәт кыз менә. Кем әле? Каймак кебек тегени бите, матур, аппак. Миңа каймак бителәр кирәкме? Каймак бителәр миңа кирәкме? А моның белән дружить итә Маша белән Белокаменцева, Килмөхәммәтова Асия, Маратның кызы. Татар исеме куйдылар име? Марат үзе барды да, яздырган да куйган. Асия Маратовна. Проснулся. Татар икәнен белгән. Икенче кызы Сония минең исемне куштырган. Бүген Сония ханым нәселен өйрәнә. Аның бабалары Себергә, Пенза якларыннан күчеп утырган. Әмин бабай әйтә торган, без тегени Пензенский губерниядан килгән кешеләр дип. Ул Сибирь бу вакытта еще освоено не было, наверное. Аннан оның менә Рахматулла бабайлар, ниләр, ул теге 3 Георгиевских ордена имел при царское время. Ул шундый тегени ядрёный кеше булган бабай. Прапрадед инде безнең әме бабайның бабае. Күпме барган да урыслашкан име, әкренләп? Безгә хәтле әйбәт килде. Мин абыем да татар дигән кызына өйләнде, ул тоже инде физик иде, бергә институтта, университетта бергә укыдылар. Тегени. Ә менә инде минең абыемның внучкалары киттеләр менә. То Андрей, то Тимофей, то еще что-то, то тегени кемәле. Лиза, Гриша, алында китте урыслар инде. Безнең ниләр, минең балам ниләр, Сания, Наилә, Марат, инде чистый алар теге мөселманнар. Очрашу ахырында без Сония Килмөхәммәтовага Татарстанда җитештерелгән
Кукмара табасы бүләк иттек. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Ойза Шаймарданов, Татарлар, Кемерово өлкәсе. Удмуртиядә татар кызы 2022 конкурсының сайлап алу туры узды. Иң матур, сәләтле, татар милләтенә битараф булмаган кызлар Ижауның халыклар дуслыгы йортында җыелды. Татар кызы республикада 10-нчы тапкыр үткәрелә. Конкурста катнашырга теләгән кызлар жюри алдында сынау тоттылар, татар телен, милли гореф-гадәтләрне ник кадәрле яхшы белүләрен күрсәттеләр. Ижау кызы, Ижгытуның 2-нче курсында укыйм. Юрист һөнәрен үзләштерәм. Елдан-ел Удмуртияның татар яшьләре арасында татар кызы конкурсының дәрәҗәсе арта бара. Быел да 30-дан артык кыз катнашырга теләк белдергән. Аларның 10-дән артыгын оештыручылар сайлап алу турына чакырган. Кызлар жюри алдында сынау тоттылар. Туган телдә үзләре турында сөйләделәр, сорауларга җавап бирделәр. Без кызларның иң беренче чиратта татар телендә иркен аралашуына, татар мәдәнияте, тарихы буенча белемнәрен тикшерәбез, карыйбыз. Һәм инде әгәр безнең кызыбыз кастингка килгән кызыбыз татарча иркен итеп үз фикерләрен әйтә ала икән, ул в приоритете булачак. Кызлар сынатмады. Һәрберсе дә татар телен яхшы белүләрен, конкурста катнашырга лаек булуларын исбатладылар. Сайлап алу турына килүчеләрнең барысы да гаиләләрендә туган телдә аралашуларын әйттеләр. Мин татар гаиләсендә тәрбияләнәм. Бәлки чактан ук әбигә авылга кайтырга өйрәтәм. Әби мине өйрәтте татар халык гореф-гадәтләренә татарча сөйләшергә, укырга. Әби белән бабай белән сөйләштем, әни белән хәзер дә сөйләшәбез. Минем семья татар телен бөтенесе дә белә. Әни, әти, әби, бабай. Шуңа мин дә бик беләм. Кызлар өчен әлеге конкурс үзләрен төрле яктан ачу мөмкинлеге дә. Адилә Фазылҗанова татар кызы конкурсы турында беренче тапкыр 5 ел элек ишеткән. Килергә кыюлык кына җитми иде ди ул. Быел исә куркуын җиңеп, сайлап алу турына үз анкетасын җибәргән. Иң беренче сәбәбем килүемнең бу конкурска, кастингка дисәк тә була, ул иң беренчедән үземне ачу, үземә икенче яктан карау, үземнең талантларымны ачу. Һәм икенчедән ул төрле эмоциялар алу бу конкурстан. Жюридә кайчандыр үзләре дә татар кызы конкурсында катнашып, хәзер республикадагы милли тормышта актив кайнаган яшьләр бар иде. Мәсәлән, 2020 елда конкурста җиңү яулаган Раила Хөснуллина быел катнашучыларга татар телен өйрәтәчәк. Татар теле монда укыткан идем инде, безнең тел бел дигән курслар бара иде татарчага, бушлай. Шуңа мине монда татар теле укытырга чакырдылар. Тәкъдим иттеләр. Сайлап алу турыннан соң жюри кызларның барысында ярым финалга уздырды. Татар теле конкурсларыннан кала конкурста катнашучыларны төрле остаханәләр, вокал һәм хореография буенча дәресләр, кызыклы шәхесләр белән очрашулар көтә. Финал 2022 елның язында уздырылыр дип көтелә. Ижаудан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Серле, мизгел, мөгъҗиза сүзләрен ишетүгә ниндидер тылсым булыр сыман. Телевидениедә исә бу сүзләр еш яңгырый. Чыннан да, телевидение ул мөгъҗиза кыры. Киләсе сюжетыбызда без сезгә күркәм мизгелләр тупланган сихри сандык мөгъҗизасын тәкъдим итәрбез. Яңа гасыр каналы яңа ел киченә әзерлек эшләрен башлады. Әле яңа елга бер айлап вакыт бар бит диярсез. Дөрес, тик яңа ел киче сезгә күңелле мизгелләр бүләк итсен өчен шактый хезмәт кирәк. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңа ел кичендә ТНВ каналы сезгә нәрсә тәкъдим итәчәген Ләйсәнә Садретдинова җиткерер. Менә шундый бизәлгән чыршылар белән каршы ала бүген ТНВ кунакларын. Ә инде ТНВ каналы быел сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, мюзикл тәкъдим итәчәк. Ул мюзиклда бер авыл кызы безнең ТНВ каналында төшерелә торган яңа ел киче концертында катнашырга хыяллана. Нинди маҗараларга дучар булганын сез үзегез карасыз. Барысында контрольдә тотыгыз, яме? Ярар, Вафутыгыз, ә сез кем? Сез минем исем Ләйлә, мин әгәр нокта катнашырга телим, мин җырлыйм беләм, бием беләм. Менә карагыз,
интригалар, монда көтмәгән хәлләр, монда кастинг үтә студияда. Студияда охрана кертмичә, бу качып пысып кына керә. Кастингта бик күп конкурсантлар җыела, ул конкурсантларны бөтенесен ликвидирует дигәндәй. Бүген Яңа Гасыр телерадио компаниясендә яңа ел киченә әлеге тамашага кастинг бара. Мин монда Казанда театральный училищеда укыдым. Монда инде менә роль кирәк, рольга кыз эзлибез дигәч, без монда директор белән килдек. Мине карадылар, татар телендә сөйләшә беләсеңме дип сорадылар. Мин аларга үзем турында татар телендә сөйләп бирдем дә, ошадым буга инде. Шуннан соң алар безгә әйттеләр: "Добро пожаловать в команду". Ага. Әйтегез әле, нинди роль уйныйсыз монда? Кызыкмы вообще бу мюзикл? Бу мюзикл юмористик стилендә булачак. Мин үз-үземне уйнасам дисәм дә була. Шуңа күрә минем ролем җиңел. Шул ук вакытта авыр дагын, ничектер кешене көлдерергә гел авыррак, җылатырга караганда. Шуңа күрә барысы да яхшы үтә. Без съемкага белән киттек. Сөйнәсезме монда катнашканга? Караенча сезне үзегезнең. Башкаларга тәкъдим итәсезме? Минем бөтен гаиләм утырырдыр инде яңа елда мине карар өчен. Мин үземдәге балачактан ук ТНВны карадым. Шуңа күрә үземнең битемне ТНВда күрергә минем өчен ул зур шатлык. Хәзер без ипләп кенә нәкъ менә шул яңа ел кичендәге матур мизгелләр, матур күркәм җырчылар чыгыш ясый торган студияга үттек. Билгеле, әлеге тәнәфес, шуның өчен без иркенләп монда сезнең белән әңгәмә кыра алабыз. Инде нәкъ менә шушы сәхнәдә безнең популяр данлыклы җырчыларыбыз чыгыш ясый. Тамашачылар безнең ТНВ каналында хезмәт итүчеләр һәм әлбәттә җырчылар, биючеләр. Яңа елга кадәр бик күп көннәр бар. Кәеф тә юк кебек, ләкин менә Яңа Гасыр каналы төшергән шушы тапшыруда төшә башлагач, ул пәйда була һәм Яңа елга кадәр әле ныгая гына бара. Шунысы белән күңелле бу язма. Җырлашып, матур итеп, bütün мәшәкатьләрне онытып, яңа елга аяк басарга ясым. Менә бүген дә шушы телевидениедә булачак яңа ел тапшыруына төшкән вакытта теләкләребез шул изге, йөзләребездә елмаю, шатланабыз, куанабыз, бары киләчәккә өмет бар. Алла биргәнсә. Хәзер телевидениедә иң күңелле мизгелләрнең берсе яңа ел концертын төшерү бара. Күреп торасыз, монда студия кайный, артистлар, юмор осталары белән тулган. Әлбәттә инде ул яңа елдан һәркем нинди дә булса могҗиза көтә. Менә шул телевидение шушы могҗизаны берникадәр тормышка ашыруда ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Елдагыча без тамашачыларыбызга матур программа әзерлибез. Быел инде ул безнең бер өлеше мюзикл һәм концерт өлеше булачак. Ничегрәк сезгә мюзиклда төшәргә? Менә бүген берничә сәхнәдә күрендегез инде. Яңа ел мөхите шундый туамы күңелегездә, илһамландырамы? Яңа ел мөхитен үзең тудырсаң туа, үзең тудырмасаң нәрсә эшлә? Минем роль шушы шимадан белән шушы карпа күтәреп йөрү. Менә монда инде безнең телевидениеның йөрәге дисәң дә була. Нәкъ менә шушында төшерү процессы бара. Монда безнең режиссерлар. Алар хәзер әзерлек эше алып баралар. Наилә, әйтегез, рәхим итеп, менә ничә ел дәвамында инде сез яңа ел кичен төшерәсез? Бер 18 ел бар инде. Алар барысы да бер-берсенә ошамаганнар. Менә шундый матур кичәне төшерер өчен яңа ел дулкыны, ниндидер аның дәрте булырга тиешме? Әле бит бер караганда ноябрь айы гына. Аның дулкыны булмаса, дәрте булмаса, аның нәтиҗәсе булмый. Шуңа күрә менә ишетәсезме, мин уже тавышым бетте. Монда теге яңа ел белән, бәйрәм белән дип барысына да настроение биреп утыра. Менә шундый ул могҗиза кыра. Узакламый яңа ел. Көтәбез. Ләйсәнә Садретдинова, Айгөл Бадретдинова, Татарлар, Казан. Мин дөньяга татар булып килдем. Татар булып яшим, яшәрмен.
Газраилем миңа сүз катканда да туган телдә аңа дәшәрмен. Шулай дип яза халык шагыйре Разил Вәлиев. Татар булып яшик. Исән-имин булыгыз.